Қазақстанның генераль консуллыгы милләт ара туганлык җепләрен ныгыту юнәлешендә даими эшчәнлек алып бара. Аеруча казак халкының бай милли мәдәни традицияләрен, гореф-гадәтләре белән таныштыру өстенлекле юнәлеш. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан казак халкының тагын бер үзенчәлекле йоласы белән таныштыра. Казак халкының йолалары бик күп, шуларның берсе тусау кесү дип атала. Менә минем кулымда бау, ул матур итеп бизәлгән тусау, ягъни казак телендә һәм пычак. Шушы бауны бәләкәй кызның бу очракта Данияның аякларына бәйлиләр дә һәм шушы йола буенча аны кисәләр. Тусау кисүче йола буенча бик дәрәҗәле кеше булырга тиеш. Нәтиҗәдә бала да аның кебек уңышларга ирешә. Данияның тусавын Казакъстанның Казандагы генераль консулы Ерлан Искаков кисте. Осы жылда тусау кисү казак халкының бик борынгыдан килгән йоласы. Без аны тугандаш татар халкына да танытасыбыз килә. Гаилә кыйммәтләрен тәрбияләүдә шушындый күркәм йола гадәтләребез күп. Тусау кисү йоласын биредә үткәрергә карар бирдек, чөнки Дания Казанда туды. Исем кушканда да татар казак халкына уртак булсын дип сайладык, ди әтисе Ильяс Турсунбаев. кішкентай баланың тұсауын кесу сонымен. Кызыбыз Даниягә 1 яшь тулды. Нәкъ шул вакытта бала тизрәк аякка басып, йөреп китсен дигән ният белән әлеге йола үткәрелә. Без дә иң якын кешеләребезне чакырдык. Якын кешеләр арасында Кытайда туып үскән милләттәшебез Базарбай Бикшәнтәев та бар. Аңа да әлеге йола таныш. Исеме генә бераз үзгә. Бездә тушауын салу дип әйтә. Шул йолага махсус килдек. Тушау салу бөтен төрки халыкларының уртак хәзинәсе дип әйтергә була. Уртак хәзинә татар халкында кызганычка каршы сакланып калмаган. Югыйсә йоланың мәгънәсе бик тирән. Бала үтәсе юлга чисталык, паклык билгесе булган ак җәймә түшәлә. Тусау кисүче үгит насихат сүзләр әйтә, баланың юлын фатихалый. Бауда озын гомер теләүче чиксезлек билгесен аңлатып бәйләнә. Баллы һәм җитеш тормышта яшәсен дип бала атлап киткәч, конфет яисә вак акчалар сибелә. Ак юлның азагында бала тагын бер сынау сайлау уза. Уен коралы каләм, акча, китап арасыннан Дания каләмне сайлады. Танылган язучы була дигән теләкләр белән әти-әнисе казак халкының традициясе буенча кунакларны сый өстәленә чакырды. Бу исә тусау кисү йоласын уздыру уңайыннан 5 бармак белән сыйлану дигән сүз. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.